Ялкау кыз. Башкорт халык әкияте. Борон заманда яшәгән ти Өләсәй менән Янсәре. Өләсәй картайган, бер нимә дә эшләй алмаган. Янсәре бик ялкау булган. Өләсәһе елдан-ел картая һәм хәле бетеп барган. Бер вакыт Өләсәй Янсәренә әйтә ти: "Әйдә, берәр нимә ашарга сәсәйек." Янсәре: "Кәрәкмәй, Өләсәй. Һин инде картайганың, тиздән үлеп китерең. Ә мине берәй изге кеше гаиләһенә алыр." Дип, улар бер нимә дә сәсмәй. Көз җитә, халык уңыш җыя. Менә озакламаенса кыш җитә. Бер вакыт күрше инеп: "Әзрәк миннән булһа ла, Тары ярман инеп алыгыз." Өләсәһе инеп алырга куша. Янсәре уга: "Кәрәкмәй. Бәлки улардан Тары ярман насардыр." Дип бармай. Яз җитә. Кызы басуга сәсергә сыга. "Нимә эшләйһең?" дип күршеләре унан көлә икән. Өләсәең карт, уга күп калмаган. Ә һине берәй изге кеше гаиләһенә алыр. "Юк инде, хәзер мин аңланым. Касып китһәң дә, сәсеп кит." Дип, алар бушка әйтмәгән.